Biz келгәндә шушы стена ватылган уже. Гаражларның бер дивары җимерелүен күреп, хуҗалар шакката. Иң гаҗәбе, аларны беркем дә бу хакта кисәтмәгән. Бер нинди аңлату юк. Менә 3нче көн рәттән җөрибез. Менә бу тишекләр, хәзер яңгырлар, карлар ява башласа, без аны ишәтербез белмим. Бу гаражны Исламия ханым Ире Харис белән 25 ел элек сатып алган була. 2009 елда җире белән бергә рәсмиләштерәләр. Барлык документлары бар. Анда элек Гвоздный заводы. Кадак заводы. Без килгәндә гаражны карара килгәндә без алдык 96да гаражда. Бу аннары бетте. Менә шуннан бирле монда бер нәрсә юк. Менә 21нче елда стойка башланды менә. Бер айлы гаражлары ишегендә белдерүгә тап булалар. Анда хуҗаларны Татарстанның төзелеш һәм архитектура буенча дәүләт экспертизасы һәм бәя кую идарәсенә чакыралар. Барганнар, анда гаражларның арткы дивары әлеге оешма җиренә кереп төзелгәнен әйтәләр. 1 августка кадәр мәсьәләне хәл итәчәкбез дип килешкәннәр. Тик 27 июльдә шушы хәл килеп чыга. Эта работа, честно говоря, это просто безалаберность. Бу эш ваемсызлык, арткы диварны җимермичә җайлап кына да сүтергә булыр иде. Гаражлар артында Татарстанның төзелеш һәм архитектура буенча дәүләт экспертизасы һәм бәя кую идарәсе заказы буенча төзелеш бара. Яңа бина салачаклар, аңарчы искеләрен сүтәләр. Гаражлар аларның берсенә терәтеп төзелгән була. Шуны белә торып, ни өчен җимергәннәр соң? Без салыначак бинаның техпаспортында күрсәтелгән телефонга шалтыраттык. Вызываемый абонент не отвечает. Телефонны алмагач төзелеш урынына кереп сөйләшмәкче булдык. Капканы ябып куйдылар. Мондый очракларда закон кем ягында? Шундый сорау белән юристларга мөрәҗәгать иттек. Бу кеше, димәк, законлы хуҗа. Бу кешенең имуществосына беркем дә тияргә дә мөмкин түгел. Әгәр дә бу вакытта инде суд карары булмаса, бу имущество беркем дә тияргә мөмкин түгел. Беркем дә гаражларны җимерергә теләми диделәр безгә дәүләт экспертизасы һәм бәя кую идарәсендә. Алар үз участокларында иске бинаны җимергәндә генә аның бер дивары гаражлар белән уртак булуын күреп алган. Мы, соответственно, сносили то здание. Без үз участогыбызда үзебезгә тиешле бинаны җимердек. Бу эш өчен бөтен рөхсәт кәгазьләре дә бар. Без гаражларның бер дивары булмавын үз бинабызны сүткәч кенә аңладык. Идарәдә аңлатуларынча иске бина дивары уртак булган. Үз заманында гаражларны шулай төзегәннәр. Ә бинаны сүткәч гаражлар да бер стенасыз кала. Хәзер төп сорау, кем аны торгызырга тиеш була? Пока не могу комментировать этого. Не знаю. Гараж хуҗалары полициягә мөрәҗәгать иткән. Алар үз хукуклары бозылган дип саный һәм гадиллеккә суд аша ирешергә җыена. Ә диварны җимерүче идарәдә проблеманың шишелеше ике як өчендә уңай булуга ирешәчәкбез дип белдерәләр. Фәрүзә Мәҗитова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы.